Сәлем дуслар, ул Мәскәүдә яши. Һөнәре буенча актриса, кинога төшә, спектакльләрдә уйный. Инглиз һәм француз телендә иркен сөйләшә. Һәм инде 3 ел татар телен өйрәнә. Бүген без актриса Олеся Корсак белән аралашабыз. Сәлем, Олеся апа. Сәлем Мәскәүдән. Олеся апа, бүген татарча гына сөйләшәбез. Килештекме? Ярар, килештек. Ни өчен нәкъ менә татар телен өйрәнергә булдыгыз? Бу хәл бик романтик иде. Миңа 17 яшь булганда, студент елларында, минем беренче мәхәббәтем татар малае булды. Минемчә, шуннан барысы да башланып та китте. Минем беренче татарча сүзләрем "мин сине яратам" булды. Шуннан күп еллар узып китте, хисләр сүрелгәч тә, татар теле белән кызыксыну бер кайда китмәде. Телне ничек өйрәнәсез? Үзлектәнме яисә курсларга йөрисезме? 3 ел элек мин Мәскәүдә татар теле курслары таптым. Күбесенә таныш булган Умарта ул. Дәресләр бик кызык. Анда телдә генә тукталып калмыйлар. Татар мәдәнияте, татар халкы турында да бик кызык итеп сөйләләр. Чөнки татар мәдәнияте рус кешесе өчен һәрвакыт серле була да, булып та кала. Исемем дә татарлашты. Мин Олесядан Олеся булдым. Бу миңа бик ошый. Минем татар дусларым хәзер дә минем Олеся дип кенә дәшәләр. Сез бит инглиз, француз телләрендә дә сөйләшәсез. Ә менә башка телләр белән чагыштырганда татар телен өйрәнү авырракмы яисә җиңелрәкме? Һәм кайсы җирләрдә авырлыклар туа? Татар теле авыр түгел, ләкин рус кулагы өчен бераз сәйрәрәк. Без бәләкәйдән Европа телләренә күбрәк ялешкән бит. Ләкин оларның логикасы да, төзелеше дә бөтенләй башка. Минемчә, татар теле грамматикасында иң авыры бу хәлфигел. Кызык форма, әмма бик катлаулы. Язып утырып яза, кереп чыкты кебек формалар. Әйтү ягынан карасак, мәсәлән, домой татарча өйгә була. Казан татарлары күбрәк өйгә диләр, әмишләр үгә. Менә шулайрак. Тел өйрәнгәндә практикада кирәк бит әле. Дусларыгыз арасында татарча сөйләшүче кешеләр бармы? Мәскәүдә практикада бу кыен. Барлык таныш татарлар миңа әйдерүчә, шулай җиңелрәк диләр. Шуңа күрә мин күбрәк татарча фильмнар карыйм, җырларда тыңлыйм, YouTube'да татар блогерләрен карыйм, һәм Instagram'да татар пабликларын укыйм, һәм комментарийларда язгалыйм. Олеся апа, хәзер мин сезгә тизәйткечләр әйтәм. Ә сез кабатларга тиеш буласыз. Килештекме? Ярар. Кеше күлдереп карый калайса. Киттек. Беренче тизәйткеч. Кара карга кардан бара, канатларын кага-кага. Кара карга кардан бара, канатларын кага-кага. Кара карга кардан бара, канатларын кага-кага. Кызык кабатладыммы? Шәп, тагын бер тизәйткеч. Шыпшык, шыпшык, шык-шык-шык. Шык-шык, кошык, ошыпшык. Шыпшык, шыпшык, шык-шык-шык. Шыпшык. Шыпшык, шыпшык, шыпшык. Шык-шык, кошык, ошыпшык. Әфәрин, Олеся апа. Кызыклы әңгәмә өчен бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә уңышлар. Барчагызга да рәхмәт. Рәхәтләнеп сөйләштем. Сау булыгыз. Шаян ТВ үз эшен дәвам итә. Безнең белән калыгыз.